TMTV. Xayrli kech do'stlar. Men Liliya Xayrulina Top klip hit paradini boshlab jiberem. Ham hit paraddagi kliplarni tegishli bosqichlarga o'rnashtirishga o'xshagan. Bugungi chiqarilishda jirchilar bilan 1 aprel kulki kuni o'ng'ayinan shoyartular ham aldaular turida сөйләшербез. Алдагы 1 soat davomida Tatmos TV'dan ayrilmag'iz. Boshla. Hit paraddagi kliplarning birsin gina da tushirib qoldirmas edim. Әмма атна сайын bir резидент белән саубуллашырга кирәк. Кагыйдәләр шундый. Алдагы клипны топ-клип кысаларында соңгы тапкыр карапызык. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама Хәзер премьераны каршы алыр вакыт җитте. Ихтибар! Топ клипта яңа резидент рәхим итеп карыйбыз. Җырлый белмимен, ләкин минем күңелемдә гелбию, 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 гелбию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гелбию, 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 гелбию. Миңа карап аптырама бии белмимен, ләкин бу бит битә, бу бит битә. Ага, синең матур карашларың мине исертә, мине исертә. Мине исертә. Уху, әйдә бергәләп бүген уйнарбыз мәхәббәт, мәхәббәт, ойлы мәхәббәт. Синең күзләрең матур, һәм мин бүген сине битәм, baby, baby, битәм, baby. Җырлый белмимен, ләкин минем күңелемдә гелбию, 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 гелбию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гелбию, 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 гелбию. Уху, җырлый белмимен, ләкин минем күңелемдә гелбию, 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 гелбию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гелбию, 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 гелбию. Миңа карап аптырама бии белмимен, ләкин бу бит битә, бу бит битә. Ага, ирен
Лейла һәм Рөстәм Галиевлар шаяртуларга бик сак карый. Шаяртам дип күңелсез хәл килеп чыгырга мөмкин. Мин үзем шаяртулар белән мавыкмыйм. Кешеләр шаяртса да аңлап бетерә алмыйм дип сөйләде Лейла Галиева. Җырлы гаилә хит-парадта Кояшым син клипы белән беренчелек өчен көрәшә. Сүзне аларның үзләренә бирик. Топ-клипта Лейла һәм Рөстәм Галиевлар. Башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Синең нурлар иркәлиме, инде кояш синең күгеңдә. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурлары. Юк, кирәкми дип моңланучы Артур Салихов хит парадыбызда алдынгылык өчен көрәшүен дәвам итә. Әгәр дә сезгә Артур үзе яки аның җыры ошаса, уны 20 номерына тавыш сүзен һәм 271 кодын язып тавышлар юллый аласыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Яраткан клипларыгызның язмышы сезнең кулда дуслар. Топ клипны алга таба дәвам итәбез. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың,
Yüreğim niktirişanmıy Yok kirekmi kabat yanılar Yok kirekmi yenne küyüler Hıyanetinin salkın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Yok kirekmi kabat yanılar Yok kirekmi yenne küyüler Hıyanetinin salkın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Bir söz bilen jimirildi barısı Bir silteni bilen kesildi O'tganlarni bek tez unutirda G'afu yeter barın deysingmi Yok kerakmi qabat yanılar Yok kerakmi yana kuyular Hıyanetinin salqın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Yok kerakmi qabat yanılar Yok kerakmi yana kuyular Hıyanetinin salqın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Diling tilge bir de yokmuş senin Sözün sözge bir de ışamı Yaratamın diye pışıldıysın Yüreğim niktirişanmı Yok kerakmi qabat yanılar Yok kerakmi yana kuyular Hıyanetinin salqın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Yok kerakmi qabat yanılar Yok kerakmi yana kuyular Hıyanetinin salqın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Hıyanetinin salqın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Yanıp bitti bizning süyüler Zinira һәм Ризат Рамазановлар өчен елның һәр көне 1 апрель кебек. Артистлар үзләренең күпчелек вакытын төркемнәре белән гастрольдә уздыра. Төркем составында яшьләр, яшьләр булган җирдә шаяруларсыз буламы инде? Рамазановлар хит парадыбызда бер пәп итеп үпкәннән клибы белән катнаша. TMTV Production төшергән шаян клипны бергәләп карыйк. Сүз уңаеннан. TMTV Production сезне дә шәп музыкаль клиплы итә ала дуслар. Моның өчен бары тик безгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Рәхәт безгә синең белән бар шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана
bitip öpkenden. Canım deymiz isimlerini anlatıpız köptenden. Günümüz şulay başlana bitip öpkenden. Yazmışım bulak deysen, sen özün mena bulak. Ömür yolundan atlarga mena barra seni gerek. Canım deymiz isimlerini unutup köptenden. Günümüz şulay başlana bitip öpkenden. Canım deymiz isimlerini unutup köptenden. Günümüz şulay başlana bitip öpkenden. Günümüz şulay başlana bitip öpkenden. Башкалар кебек үк Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем дә 1 апрель шаяртуларыннан читтә кала алмаган. Шаяртулар турында сорагач, Гүзәлем мәктәп һәм студент елларын искә төшерде. Җырчы белдерүенчә, класста һәм төркемдә шаяртып алдаулар һәр вакыт булып торган. Әмма үз фикере булган Гүзәлем аларның берсенә дә ышанмаган. Ә менә Салават бу яктан Гүзәлемнән аерыла икән. Элегрәк җырчының Азнакай шәһәрендә ит сату кибете булган. Бер көнне кичке сәгать 8дә Салаватка шалтыратканнар да, сезнең кибетне басканнар бөтен нәрсәне ватып бетергәннәр дип хәбәр иткәннәр. Салават шушы шалтыратуга ышанып, еракта булса да Азнакайга юл тоткан. Килеп, барысы да яхшы икәнен күргәч кенә 1 апрель икәнен аңлап алган ул. Эх, Салават, Гүзәлемнән үрнәк алырга кирәк сиңа. Һәр сүзгә ышанып йөрмә. Сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туя. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли, үбешәр бар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Әти-әни фатихасы, бәхетегез ачкычы. Туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомер вәр итегез, куеп иңнәргә. Парлы мәхәббәт гөлегез, тамар җәйсен тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли, үбешәр бар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Сез бүген сихри дөньяның сыкландыргыч бакышы. Йөрәгемгә батып тора сөюегез яктысы. Туйлагансың парлы тормыш мәхәббәтнең көзгесе. Сүрелмәсен артып торсын сөюегез кеше. Сезне котлап гөрли-гөрли, үбешәр бар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә
күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Топ клипта җырлы гаиләләр бер-бер артына алышынып кына тора. Хит парадка күптән түгел кушылган Лилия Биктимирова һәм Фәдис Ганиев шундыйлардан. 1 апрель шаяртулары турында Лилия ханым җавап бирде. Бактың исә җырчы мәктәптә укыганда үзе башкаларны яратып шаярткан. Мәсәлән, соңгы 2 дәрес булмый дип берничә тапкыр алдаганы булган Лилия ханымның. Башкалар кайтып китә, ә мин бер үзем тәртипле укучы кебек утырып калам дип елмаеп искә алды Лилия. Сөйледән кем тойган клип өчен тавышларыгызны жәлләмәгез, дуслар. Клипны карыйк.
Дамир Зиннатуллина һәр ел сайын 1 апрель көнне шаяртмый калмыйлар. Узган ел дус егете Дамирга шылтыратканда, мин сезнең үй янында машинам белән батып калдым. Ярдәм ит әле дип әйтә. Дамир бүтән эшен ташлап урамга йөгерә. Анда беркем дә булмый. Соңра ул дустым алай эшләгәненә үкенде. Чөнки аңа чыннан да ярдәм кирәк булды. Мин ышанмадым дип белдерде Дамир. Менә шулай дуслар, алдасаң, алдан уйлый белергә дә кирәк шул. Хит парадыбызны дәвам итәбез. TMTV Production төшергән тагын да клибын бергәләп карыйк. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында, тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында, тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга, эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында, тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында, тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Сагынмаган тоймый сагыш зарында, ләкин белмим мәхәббәтнең барында. Әлдә ярый җаным син бар янымда, яшем сиңа булган сөю хакына. Тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында, тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар өчен аеруча былтыргы 1 апрель истә калган. Хайретдиновлар 2 бала тәрбияли. Узган ел Рамилне кызык итәргә була һәм үзенең 3нче бала көтүен әйтә. Бу хәбәрнең шаярту икәнен 2нче көнне генә белдем. Кәефем төште әлбәттә, әмма аннары тынычландым. Барысы да үз вакыты белән килер әле дип белдерде Рамил. Сүзне җырлы гаиләнең үзенә бирик. Карыйбыз. Менің де сәхнеге шығасым келе. Қоя енді,
Анда былай да артистан, буа буарлы. Синең белән бер хатын да тора алмый. 99% хатын кыз минем белән булырга тели. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткән сүзеңнән нидер булды минем йөрәккә. Сәхнәгә чыкмады. Үткәләмә юка болым, әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Külmeli külmeli şayatıp canıma dimeli. Kileli Kirek mi dimeli. Külmeli şayatıp canıma dimeli. Kileli Kirek mi dimeli. Sin uma turku sallağanda İki bitin almada yana. Şayanda oğlu күңелеңә, мин дә гашык сиңа. Külmeli şayatıp canıma dimeli. Kileli Kirek mi dimeli. Külmeli şayatıp canıma dimeli. Kileli Kirek mi dimeli. Киреллеккә юк тиңнәр безгә, тик шулай да без җаным бергә. Мәхәббәт барысын тигезли, бәхетле яшәрбез гомергә. Külmeli şayatıp canıma dimeli. Kileli Kirek mi dimeli. Külmeli şayatıp canıma dimeli. Kileli Kirek mi dimeli. Kileli Übüpler alayım ele. Kileli Kirek mi dimeli. Kirek mi dimeli. Беренче апрель шаяртулары турында сорагач, Дилә Нигъмәтуллина студент елларын искә төшерде. Бер вакыт Дилә абыйсы Булат Нигъмәтуллин белән әнисен кызык итәргә була. Имеш, Диләнең кулы Булатның аягы сынган. Туганнар сынган урыннарын марле белән бәйлиләр һәм шулай өйгә кайтып керәләр. Иң кызыгы, әниләре моңа ышана. Дилә Нигъмәтуллина топ-клипта ялгыз клипы белән катнаша. Хисле видеоны бергәләп карарга тәкъдим итәм. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай ягалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар.
Jaylar uzib ketdi, qishlar jete, yoz kelsa da tura bir izi. Meni sog'inib kutabik sog'ina, dört teraza onun dört ko'zi. Jaylar uzib ketdi, qishlar jete, yoz kelsa da tura bir izi. Meni sog'inib kutabik sog'ina, dört teraza onun dört ko'zi. Туған ауыл, туған негіз қала, язмыш ерте жерде кішіні. Сағынсаң да үйім, сарғайсаң да, бір қайтырмын әлі күт мені. Жайлар ұзып кетті, қышлар жете, яз келсе де тұра бір үзі. Sağınıp kütebik sağına, dört tereze onun dört közü. Jaylar uzup gitti, qishlar jete, yoz kelsa da tura bir o'zi. Meni sog'inib kütebik sog'ina, dört tereze onun dört ko'zi. Sog'inib kutabik sog'ina, dört teraza onun dört ko'zi. Dört teraza onun dört ko'zi. Hit paradimizda bir necha otnaratdan Roza deb izgalanishi Elvin Grey'ni aldau Big Over. Buni jirchi o'zi aytdi. Kishining ko'zlarini qarov bilan oldimi yo'qmi ekanini bila olam. Bu sifat nechikdir o'zidan o'zi borliqqa keldi. Show biznesdan og'zingni ochib har aytgan so'zga ishonib yurishga yaramay, big tez oldab ketalar deb siyladi jirchi. Sizgir Elvinning klivashin tovushlar yo'llarga unutmag'iz do'stlar. Senin güzel gülün
Лилия Молагалиеваның да 1 апрель шаяртулары балачак белән бәйле. Балачакта җырчыга сумка тулы күчтәнәчләр дип, кирпич тутырылган сумкалар ташытканнар. Яшь барган сайын 1 апрельдә алданмасам ярар иде дигән курку үсә бара. Шаянлык яшькә карап тормый ул дип белдерде җырчы. Ышанучан Лилия Молагалиева хит парадыбызда балаларда синең яшьлегең клибы белән катнаша. Карыйбыз. Sağışlanma ömür uza diye Sen koyğırma yaşılık ütkenige Ütkeni gibi doldu yılağına Uzdu diye portlık ütkenige Ütkeni gibi doldu yılağına Uzdu diye portlık ütkenige Bugününe şükür itip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kartımıga da işitirge yasın Etkemen gem digen sözlerini Kartımıga da işitirge yasın Etkemen gem digen sözlerini Hayır bilen yıllar uza birsin Bәхетlerden tursun her günün Yaşlık üttü bilmeyen eşeğde Balalarda senin yaşlığın Yaşlık üttü bilmeyen eşeğde Balalarda senin yaşlığın Balalarda senin yaşlığın Birinchi апрель шаяртулары турында сорагач, Гүзәл Идрисова узган ел тормыш иптәше Илназ Бакны ничек шаяртуын искә алды. Гүзәл иртән уянганда, тәрәзә янына килеп басып, Илназ, ишек алдында каршы тарталар, машиналарга тибеп кириләр, алып куярга кирәк дигән. Машинасы өчен җанын бирергә әзер булган Илназ Бак сикереп торып, урамга чыгарга җыена башлаган. Гүзәлнең көлә башлавы гына аны туктарга мәҗбүр иткән.
Нигә икән, нигә шундый без клипы топ клипта үзенең лаеклы урынын тапты? Каршы алыгыз. Җитмисең безгә дибез һаман, шәм дош итми безгә кирәктә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Бер җылы сүз җитми йөрәккә. Сушит бигерәккә. Бер җылы сушит бигерәккә. Бер җылы сушит бигерәккә. Эх, туганнар, ник соң шул кадерле? Бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны күя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны күя күрмибез. Без аларны күя күрмибез. Яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез. Парадыбызга ашкынма йөрәк дип ашкынып килеп кергән Рамиля һәм Разилә Батыровалар шулай ук студент елларын искә төшерде. Бер елны кызлар 1 апрельдә әтиләрен алдаган. 23 яшькә кадәр кияүгә чыкмаган кызларны армиягә ала башлаганнар. Безгә повестка килгән дигән кызлар әтиләренә. Батыроваларның әтиләре башта аптырап калса да, соңрак хәйләне сизеп ала. Борчылмагыз, минем военкоматта танышларым бар, сезне җибәрмибез дигән ул кызларына. Батыроваларның клипын бергәләп карыйк, игътибар экраннарга. Бу атнада топ клип хит парадының 3нче урынын әлеге резидентыбызга тапшырабыз. Клипны бергәләп карыйк.
21 aprel kunni Qozonning Piramida konsertlar zalын Tatar muzikal telekanali TMTV premiyalarini topshiruv tantanasi gurlatashak. 3-chi topqir uzdiriluvchi TMTV tantanasi bu yilda provokatsion stiline to'g'ri qola. 100 dan ortiq nominant, ammo ularning 40-gina laureat ismini loyiq bo'la. Biletlar endi sanoqligina qolib bora, oshiqig'iz. Bilishmalar uchun telefon 297 43 77. Alдағы rezidentimiz Liya Shamsina 2 topqir әлігі premiyaga ия bo'lgan yosh jirchimiz. Liyaga bu yilda o'ngishlar tilaymiz. Hit paradning 2-chi o'rin xo'jasin bilir vaqt yetdi. Qaraymiz. I wanna be mad. Yaşıp geliysin, babasıyla türlü sebepler. Nefret edip qarab üzükne özesin, biting bulup degeri yeşiler. Rencidir yediyen uyum yok da, başka şaralakin koymuşsun. Yüreğimde şişme gibi kurup, durgan kislerimni duymuşsun. Yüreğimden döp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esinilarımda bilmişsin. Yüreğimden döp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esinilarımda bilmişsin. Nişik aytırga da söz topmayım. Yalnız kaldırırga aşık-maşık, көңіл ишиклерин мен yapmayım. Yüreğimden döp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esinilarımda bilmişsin. Yüreğimden döp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esinilarımda bilmişsin. Yo'g'altirga hech de tilamim bet, turmushima qobat kiri indi. Yo'g'altirga hech de tilamim bet, turmushima qobat kiri indi. Yüreğimden döp iterip, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yo'g'altasın hech de kilmi bir, esinilarımda bilmişsin. Yüreğimden döp iterip, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yo'g'altasın hech de kilmi bir, esinilarımda bilmişsin. Yo'g'altasın hech de kilmi bir, esinilarımda bilmişsin. Esinilarımda bilmişsin. Esinilarımda bilmişsin. Vaqt yetmedi deb jırlavchi Madina 1 aprel bilan bəyli shoyan vaqig'ani tugil, ko'ngilsizini esga tushirdi. Bilmaganlar biligiz, Madina Alma teatr artistkasi. Dekret yolunda bo'lganda ona bir xizmatdoshi sholtirata da, seni direktor chaqirdi, tezgina ishga borib qo'ydali deb aytdi. Madina tezgina jiyinib, bolasini anisini qoldirib teatrga ketdi. Onda yol kimi ekanini bilgachgina o'zining aldanganini anglay. Teatrdan uyga qadar yilab qaytdim. Bolamni qoldirganga. Shunda yillar shoyaroga ishonganimga o'kindim. Kishilar shoyaroning narsaga ketirasin oldan o'ylasin edi deb so'radi Madina. Vaqt yetmadi klibi sizning ekranlarda. Bu ataning liderini qarshi olirga azirlanigiz. E'tibor ekranlarga.
key yumşak sözler tabıp yaratuam sina eytmedim qara qarşı oturup yaşarak senin bilen şerge vakit jitmedi көңелеңне таңлар үшін вақытымна никсың біраз сарыф итмедім ярғаланған қоларыңа башым салып сыйынырға вақыт жетмеді неге мекен деймін исән шақта сенің бетлеріңнен ешірап өпмәдім тұрмыш басқан ябығыңын әріңнен құшақларға вақытым жетмеді Dünya kudum haman işke şaptım ona qarab işim bitmedi bitmez işim taşlab oturup yanlarına hali sırarığa vakit жетмеді білемін кей соңғы сынағыңнан мен қызыңны мәхрум етмедің үш балама яратуны бердім кейніктер сиңа вақыт жетмеді неге мекен деймін исән шақта сенің бетлеріңнен ешірап өпмәдім тұрмыш басқан ябығыңын әріңнен құшақларға вақытым жетмеді ябығыңын әріңнен құшақларға вақытым жетмеді кешіріңкей вақыт жетмеді Шулай итеп, мин, Лилия Хайруллина, сезне бу атнаның иң шәп 15 клибы белән таныштырдым. Топ клип хит парадында иң яхшы клиплар җыелуы билгеле булса да, алар арасында да тавыш бирү бара. Сез дә катнаша аласыз. Ә бүгенгә сау булыгыз. Күрешербез.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.